الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. وعن أنس رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتوضأ بالمد ويغتسل بالصاع إلى 5 أمداد متفق عليه. Buxari һәм Муслим җыентыгында килә торган сахих хадисендә Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям Анас радиллаһу анһу исемле сахабадан риваят кылына, Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям тәһарат ала иде бер мут белән дине. Мут ул безнең инде шушы ике кулны инде ике уч төбен җыйсак, ул мут дип атала инде. Мут ул безнең инде монда су турында баргач, тәһарат алу турында инде шушы ике уч төбенә Пәйгамбер саллаллаһу алейһи инде 750 миллилитр инде. Якынча 1 литрга не инде. Якын инде. Әмма ләкин 750 миллилитр инде. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям тәһарат ала торган булган, шушы Анас радиллаһу анһу инде риваят кылына, Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллямның тәһаратына ди шушы бер мут, ягъни 750 миллилитр су китә торган булган. Шушы микъдар белән инде Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям тәһарат ала торган булган. Менә бу сөннәт булып тора, тәһарат алганда суны исраф итәргә ярамаганлыгы турында һәм тырышырга кирәк инде шушы микъдардан да арттырмыйча инде. Мугалимнар әйтә инде, әгәр дә инде теге су ирешмәсә инде рөхсәт ителә шушы микъдардан инде арттырып тәһарат алырга инде. Әмма ләкин сөннәт булып тора, менә шушы әз генә микъдар белән инде тәһарат алырга инде. Һәм шулай ук нәрсә ди? Ва яхтасилу бис-са. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям тәһарат алганда инде бер са ул шушы 4 мудны җыелса, ул 1 са була инде. Ягъни су берәмлегенә күчергәндә инде 3 литр була. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям гусул алганда 3 литр су белән гусул ала торган булган. Һәм тәһарат алганда инде 750 миллилитр су белән тәһарат ала торган булган инде. Менә бу Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллямның сөннәте булып тора. Нинди микъдар су белән тәһарат алырга кирәк, нинди микъдар белән инде безгә гусул алырга кирәк. Менә бу өйрәтә безне исрафтан сакланырга. Кызганычка каршы, менә бу исрафлык дигән мәсьәләгә без бик җиңел карыйбыз. Чөнки карасак, ничек без тәһарат алабыз? Без башта кранны ачып куябыз, су ага башлый, җиңнәрне сызганабыз, аннары бисмилла әйтәбез. Инде безнең инде Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям 3 литр су белән гусул ала торган булган, безнең әле тәһарат ала башламаган 3 литр инде суыбыз инде агып китә. Менә бу ачык инде исраф булып тора инде. Шуннан соң инде киршәбез тәһарат алырга инде. Тәһарат алганда да әле кулларны юганда да безнең инде бик күп су ага. Шулай итеп ахыр чиктә инде кызык өчен санап карасаң, безнең бер 10 литр ким дигәндә тәһарат алырга китә инде. Гусул алуны әйтеп тә торасы юк инде. Тагын да куркыныч ничә литр су киткәнен инде. Шуңа күрә безгә тәһарат алганда, мәсәлән, бисмилла әйттек. Башта җиңнәребезне сызганып, аннары аз гына кранны ачып алабыз, су белән кулны югышлатабыз да, кулларны шыкыйбыз. Һәм шулай кулыбызга суны җыябыз, авызыбызга алабыз, кранны ябырга кирәк. Һәм шулай итеп, шундай русча әйтсәк инде, экономить итеп, ягъни икътисад белән тәһарат алырга кирәк. Чөнки Аллаһ субханаһу ва тааля исраф кылучыларны яратмый. Аллаһ тааля Куръанда да берничә җирендә әйтә. Аллаһ субханаһу ва тааля исраф кылучыларны яратмый. Мәсәлән, ашагыз, эчегез ди, әмма ләкин исрафлык кылмагыз ди. Ашау эчүдә дә менә исрафлык булырга тиеш түгел. Һәм инде бүтән гамәлләрдә дә исрафлык булырга тиеш түгел. Һәм бигрәк тә менә шушы гыйбадәттә безнең исраф булырга тиеш түгел. Чөнки тәһарат алу ул гыйбадәтнең бер төре. Менә шушы гыйбадәтне кылабыз ди, без гынаһ ташларга мөмкинбез. Шушы исраф кылып җибәреп инде суны арттырып. Күрәм, менә бу хадис өйрәтә безне суда, бигрәк тә тәһаратта исрафлыктан безне саклый. Исрафлыктан тотып кала. Шуңа күрә менә кызык өчен генә үзебез инде карыйк, менә без тәһарат алганда, гусул алганда күпме су түгәбез. Яки инде чагыштырып карасын, 700 миллилитр белән инде тәһарат ала аламы? Үлчәсен дә инде шушы савытка бит инде теге сулар сата торган бутылкалар бар инде, шуңа салып инде тәһарат алып каласың. Ул шушы микъдарда алам икән дип инде.
Шуңа күрә Алла Субхана ва Тааля инде безгә тауфик бирсен, исраф кылучылардан булмасын, бигрәк тә шушы су ниъмәтен, шушы су ниъмәте инде бик зур ниъмәт. Алла Субхана ва Тааля шушы суны гына алса да, без инде күпме зур ниъмәттән мәхрүм булабыз. Сусыз беребез дә тора алмый. Нәрсә генә эшләсәк тә безгә су кирәк. Шуңа күрә саклык, әрәм итмик, кайбер кешегә инде теге нәсихәт итеп әйтәсең, кранын ачып тора, агып тора, кардәшем ябып тор инде. Ярар, мин аңа бит түлим ди, нәрсәсе бар аның ди. Мин бит аңа түлим ди. Әмма ләкин түләсәң дә, ул Аллаһ Тәгаләнеке. Ул Аллаһ Тәгалә биргән су, һәм Аллаһ Тәгалә исраф кылмаска куша. Безгә иктисадлы булырга куша. Күрә, ярамый безгә акча түлибезме, түләбезме, кешенекеме, ул хөкүмәтнекеме, ул кемнеке генә булмасын, безнең инде исраф кылырга ярамый, бөтен нәрсәне кирәк булганча гына кулланырга ярый инде. Һәм Алла Субхана ва Тааля безгә тауфик бирсен, менә тәһарат алганда да, гусул алганда да Пәйгамбәр саллаллаху алейхи сөннәтеннән чыкмыйча инде, исрафлык кылмыйча, кирәклесен генә кулланырга язсын иде инде. Һәм менә шушы хәдисне үзебезнең тормышыбызга ашырырга язсын, шушы Пәйгамбәр саллаллаху алейхи сәлламның сөннәте буенча инде тәһарат алырга һәм гусул алырга Алла Субхана ва Тааля насиб әйләсен. Субханакаллаһу бихамдика ва ашһаду ан ла илаха илля анта ва астагфирука ва атубу